Менә карагыз әле, мысы кызым белән күйеү алып килде тортиклар, тәмле тортиклар әйе. Вот. Малайныкы белән чәй эчтек. Менә хәзер кызларныкы белән, күйеү белән кызныкын тортын попробуем чәй эчәбез. Менә приятного аппетита, такие вкусные, со сливками. Торт бизе, мысы мен яратам тоже. Мысын тоже яратам. Такой твикс, вкусный. Твикс. Бәхетле. Бәхет торта. Вот, приятного аппетита всем, пожалуйста. У меня день рождения. Мне 67 лет исполнилось. Правильно? Короче, годков. Картаябыз. Картаймыбыз. Ылыгаябыз, яшибіз. Алла шүкір. Пока-пока. Олам үйденім білен тортик алып келділер. Пироглар алып келділер. Аларны подарок еще. Менә әзерләнеп ятам. Әллә нәрсә юкты. Менә бөтенесе шунда, Алла шөкер. Менә әле өстәнне килеп бетермәм. Менә тәмле булсын, приятного аппетита. Менә бу грильне урамда пешереп кирдек тә, мында тагын пешерәбез. Пешеп бетмәде дип куркам. Менә шулай итеп. Бик зур булган, 2,5 кило толык. Менә шуның өчен артык зур монда булмый икән, духовкада гына пешә икән. Нитеп булмый икән пешерү урамда. Барбекюда. С днем рождения, Иркен Рәби!